Исем сефирді яңалықлар шығарылышы студияда Роза Хабибулина олға таба қойбір темалар турында. Автобус ертушілер Сидоровка бистесіне қадар барып жетмей, жемәғі транспортында қойбір маршрутлар өзгерді. Эт асыраучылар һәм эт өйрәтүчеләр арасында тарткалаш. Алар бер мәйданга сыя алмыйлар. 27 комплекстагы этләр өчен махсус урынга Лейсан Ханова чыкты. Картиналар галереясында рәссам Алсу Шихованың шәхси күргәзмәсе ачылды. Яшь рәссамның якты, матур, балачак иле рәсемнәрен Римма Султанова күреп кайтты. Автостанция тукталышында жер асты кешеуі түзіліші автобуслары маршрутына да үзгәрешләр кертті. Ертүшеләрдің Сидоровка бистесіне бармауларынан зорланып, біздің қойнар әлемтә телефонына шәһәрдәшләребез мөрәҗәгать итте. Сәбәп нәрсәдә алдағы сюжетыбызда. Жер асты кешеуі түзіліші шәһәрдәшләргә шактый кыенлыклар китерде. Маршрут автобуслары йөртүчеләр Сидоровка бистесенә кадәр барып җитми дип зарлана кешеләр. Дөрес барысы да түгел. Тик барыбер пассажирларның күп вакыты бөкеләрдә уза. Вакытыбыз кыска безнең. Автобусы начал юллар туткарлап тора инде дип әйтү минут. Шул бөтенчәсе авырлык юк. Автобуста йөриләр үзләренә пробка зур. Кетип узак кетип торасы була. Безгә булай кыен, һәм или җыю барырга кирәк. Или менә без әйләнеп йөрибез хәзер. Безгә, конечно, булай уңайлы түгел. Пассажирлар йөртү белән шөгыльләнүче оешма җитәкчесе Николай Тятюшкин әйтүенчә, шоферлар автостанциядан бурылырга мәҗбүр. Бу ремонт барган урынына әйләнеп үтү өчен кирәк. Автобусларның бер өлеше үзгәртелгән маршрут буенча йөри. Часть разворачивается здесь, остальные уходят вот по этой схеме. Вот она схема, то есть уходят с мясокомбината по Гвардейской и выходят на первой дороге. И вот здесь на первой дороге разворот на федеральной дороге. Это очень долго на развороте стоять. Там особенно часы пик, столько машин, что по 40 минут только на развороте стоят. Автобуслар Муса Җәлил проспектында хәрәкәт яңартылу белән гадәти режимга күчәргә тиеш. Әлегә җәяүле кичү ясау барышында анда гидроизоляция эшләре башкарыла. Юлны инде алдагы юлларда ачарга ышандыралар. Лейсан Ханова, Валерия Новожилова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Мәйданчыкны бүлә алмыйлар. Чаллыда эт хуҗалары һәм аларны өйрәтүче арасында конфликт киеренке төс алды. Сәбәбе дүрт аяклы дуслар өчен махсус җиһазландырылган мәйданчык. Ул 27нче комплекста урнашкан, эт асраучылар үзләрен ял көннәрендә анда кертмәүдән зарлана. Дрессировка остасы Елена Конешникованың исә үз дәлилләре. Бәхәсләшүчеләр белән Лейсан Ханова очрашты. Обратно. Эт яратучылар өчен 27нче комплекстагы бу мәйдан шәһәрдәге бердән-бер рәсмиләштерелгән урын. Ул орган залы белән Олимпийский спорт комплексы арасында урнашкан. Биргә ерак комплекслардан да киләләр. Я на машине каждый день привожу сюда, как на работу, мы в 5-6 уже здесь. Проблема в том, что на выходные нам не разрешают сюда приходить. Даже гулять вдоль площадки, потому что здесь проходят тренировки. Этләр өйрәтүче Елена Конешникова шәһәрдәшләр белән килешми. Ул мәйдан дүрт аяклы дусларны йөртү өчен генә түгел, өйрәтү өчен дә дигән фикердә. Күнекмәләр вакыты исәпләп караганда вакытның нибары 10%-ын ала ди ул. Башка вакытта мәйданчык бөтен кеше ирегендә. Мне плевать, что вы тут тренируетесь, говорят наши владельцы собак. А я сейчас тут хочу. Да, во что превращается тренировка? В то, что, значит, тренер вынужден, да, оставлять своих подопечных и выяснять какие-то там конфликты и скандалы. Но, к сожалению, нашим владельцы собак, да, они хотят чуть больше, чем они имеют. Ну, малость, чуть-чуть больше, да, чтобы им вообще просто никто не мешал. Чтобы они в любое время пришли, и все, кто здесь находится, освободили для них площадку. Конфликтның тагын бер ягы менә бу будка белән бәйләнгән. Ул ябык хәлдә, бирдә йозак эленеп тора, эт тотучылар моның белән килешми. Проектны тормышка ашыруда башлап йөрүче Венера Наумкина әйтүенчә, барлык кирәк нәрсә ачык урында. Ә инде будкада ярышлар үткәрү өчен инвентарь саклана. Бу башта ук шулай уйланылган булган. Там ведь стоит легкое оборудование. Все тяжелое оборудование выставлено уже здесь. А там стоят легкие, которые можно унести, а которые нужны в основном на соревнования. Эт асраучылар һәм өйрәтүчеләр арасында конфликт тагын бер кат шәһәрдә дүрт аяклы дуслар өчен мәйданчыклар аз булуын күрсәтте. Лейсан Ханова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар.
Картиналар галереясында шоллы рәссамы Алсу Шихованың шәхси күргәзмәсе ачылды. Аның эшләре төбәк һәм республика рәсем күргәзмәләрендә катнашкан, картиналар галереясында беренче тапкыр куела. Яшь рәссамның картиналары иҗатташ дусларын да, остазларын да гаҗәпкә калдырды. Алар Алсуны яңа яктан күрделәр. Хәбәрчебез Рима Султанова репортажы. Кыяш, чәчәкләр, дуслар, Алсу Шихованың рәсемнәреннән яктылык бөркелеп тора. Аларда балачак хыяллары җанлана. Хәзер рәссамның төп темасы мәхәббәт, гаилә, балалар. Бу аның беренче остазы өчен көтелмәгән яңалык булып чыкты. Мин дә беренче мәктәптә укыганда, рәсем мәктәбендә, бөтенләй рәссам булып киткән инде. Ул вакытта ул уже рәссам ие. Ләкин ул гел татар темасына үстерә. Ул вакытта ул кыз гел татар темасына алыр. Бик яхшы итеп аңлап, bütün iskelikleri bile şunu bilip göstergen diye. Onun konunda singen o içinde var bana. Koşum yasası ince Alsu Şol temalarda bana bugün min avalı көрсәтте, әйтте. Мәҗәр Шайып ikinci күргәзмәмдә обязательно була temalar dedi. Алсу җады гаиләдә туып үскән, аның әнисе дә рәссам. Әмма иң кызыгы шунда, ул рәсем ясарга әнисеннән өйрәнмәгән. Киресенчә, Сәгыйдә ханым рәсемнәрне кызына ярып ясый башлаган. Хәзер алар иҗатташ дуслар. Сәгыйдә ханым да Алсуның милли темага кабат әйләнеп кайтуын тели. Аның национальный тематикага эшләгән эшләре тоже бик күп, бик матур эшләре, саксык темасына эшләгән, менә Казан темасына менә монда тоже эшләре бар. Мин инде аннан көтәм тоже менә национальный тематикага кирүен, безнең үзебезнең татар рәсемнәре белән бергәләп бердәм булуын. Элек Алсу милли темага график эшләр иҗат иткән. Аларны күргәзмәдә күрергә була. Алга таба ул бу юнәлештә төсле буяулар белән киндердә эшләргә исәпли. Алсу Шихованың соңгы эшләреннән берсе Сөембикә. Бу картина әлегә төгәлләнмәгән. Күргәнебезчә, рәссам Ханбикәне үзенчә ача. Алсу Шихованың төрле елларда иҗат иткән рәсемнәр күргәзмәсе картиналар галереясының кече залында август башына кадәр эшләячәк. Рима Султанова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Бию аларның тормыш рәвешенә әйләнгән. Чаллыда борынгы биюләр клубы үзенчәлекле бал белән 10 еллык юбилейын билгеләп үтте. Тантанага башка шәһәрләрдән дә кунаклар чакырылу иде. Алар Самара, Казан, Ижаудан килделәр. Балда Ләйсән Ханов булып кайтты. Мотор һәм җиңел хәрәкәтләр, елмаю, төз гәүдә. Биюләр һәр вакыт кешеләргә моторлык өсти. Шәһәрдә борынгы биюләр клубы оешканга 10 ел. Шәһәрдәшләр аны зур бал белән билгели. Клубка йөрүчеләрнең яшьләре төрле. Бирегә теләге булган һәркем килә ала. У нас основная часть участников – это люди работающие. То есть они все либо в офисе, либо на заводе, либо еще где-нибудь днем, а вечером вот приходят на старинные танцы. Есть у нас и студенты, есть и школьники. Эштә ордырмай клубка киләсе көнне түземсезлек белән көтеп алабыз ди биючеләр үзләре. Бик яратам романнар укырга, кинолар карарга. Һәрбер кыз кебектер инде. Шуңа күрә бу биюләрдә мин үземне шунда героиня булып хис итәм. Миңа монда бик ошый. Безгә һәрбер биюне җентекләп өйрәтәләр. Без өйдә үзебез шөгыльләнәбез, өйрәнәбез. Һәм балга килгәч, без монда үзебезнең өйрәнгәнне күрсәтәбез һәм бик горурланабыз үзебез белән. Шәһәрдәшләрнең шатлыгын уртаклашырга башка шәһәрләрдән дә биючеләр килгән иде. Аларны бер нәрсә берләштерә. Барысы да тормышта яраткан шөгыльләрен тапкан кешеләр. Борынгы биюләр клубы 10 ел дәвамында күпләр өчен җанга якын урынга әйләнгән. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Буңга менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, иртәгә очрашканга кадәр. Сеть центров красоты Ларкон. Прически и макияж, мужской маникюр, педикюр, колорирование, ботокс волос, шеллак. Блистайте! Ваш Ларкон. 76 00 11.